Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Татарча подкаст ачлык подкастларының бу 3нче чыгарылышы. Бүген без Идел буенда 100 ел элек булган ачлык фаҗигасы чорында Татарстан һәм Башкортстанга күрсәтелгән чит ил ярдәме турында сөйләшербез. Подкаст тарихчылар Тәэминә Биктимирова һәм Наил Усманов ярдәмендә әзерләнде. Алып баручы Эльвира Гарипова. Беренче һәм икенче чыгарылышларда без ачлык фаҗигасының Татарстан һәм Башкортстанга йогынтысы турында сөйләшкән идек. Сез аларны Азатлык радиосы сайтында, Азатлыкның бөтен социаль шелтәрләрендә һәм кайбер музыкаль платформаларда таба алырсыз. РСФСР хакимияте аштан интегүчеләргә төрле ярдәм оештырырга тырыша. Ләкин илнең үз ресурслары гына моңа җитми. 1921 елның июлендә Максим Горький барлык намуслы кешеләргә дип аталган мөрәҗәгать чыгара. Анда ул ачларга ярдәм итүне сорый. Мөрәҗәгать күчермәсе АКШ сәүдә министры Герберт Гувер өстәленә дә килеп җитә. Һәм ул Американың ярдәм администрациясе American Relief Administration ARA дип аталган махсус программ төзи. Ул вакытта әле Америка большевиклар режимын танымаган була. Шуңа күрә Гувер ярдәм шартларының берсе буларак әлеге программның бу мәсьәләгә бернинди катышы булмаячагын таләп итә. Русия хакимиятләре Американы кертергә курыкса да, ярдәмне кабул итүдән башка чарасы калмый. Ара үз гуманитар миссиясе кысаларында РСФСРга барлыгы $80 миллион күләмендә ярдәм күрсәтә. Бүгенге доллар белән исәпләгәндә бу миллиардлар булыр иде. 20нче гасырда бу иң зур гуманитар миссияләрнең берсе. Ачларга шулай ук Американың Квакерлар җәмгыяте, балаларны коткарыйк дип аталган Халыкара альянс, Нансен комитеты, Швециянең, Германияның Кызыл Хач оешмалары, Инглиз һөнәр берлекләре, шулай ук Төркия ярдәм итә. 1922 елның 1 июненә ачлык хөкем сөргән губернияләрдә советлар 7 меңләп ашхана, чит ил оешмалары 9,5 кадәр ашхана эшләтә. Татарстанга күпме ярдәм күрсәтелә соң? Бу хакта Тәэминә Биктимирова белән сөйләштек. 21 елда Казанга Американың ниһаять ачларга ярдәм комиссиясе ARA дип атыйлар яны. Вәкилләре килә. Башында менә шу Гувер торган бу комиссияның ярдәме әйтеп бетерә торган түгел сеңнем. Әйтеп бетерә торган түгел. Казанга киләләр аларның хезмәткәрләре районнарга чыгып эшне хәлне итә башлыйлар, өйрәнә башлыйлар. Аннан соң инде монда алар гына түгел, үзебезнең Диния нәзарәтендә Мөфти Галимҗан Баруди җитәкчелегендә халыкны ачлыктан коткару планы төзелә. Шуннан соң менә бу комиссия төзелә, вәкаләтле комиссия оештырыла. Бу вәкаләтле комиссия Мәскәүдәге Памгол оешмасы белән бергә эшләргә тиеш булалар. Аннан соң менә шушы ашларга ярдәм Памгол аркылы гына Татарстанның менә шушы безнең ашларга ярдәм комиссиясенең әгъзалары бары Памгол аркылы алар рөхсәте белән генә чит илләргә җибәрә алар ярдәм сорап Мисырга, Манчжурияга, Финляндиягә, Кытайга, Афганистанга ярдәм сорап җибәрәләр. Шуннан соң әле болай гына булмагачлыгын аңлыйлар. Безнең атаклы галимебез Мисырда укып кайткан Шихабетдин Мәрзәнинең кияве Таһир Ильясый бик укымышлы, бик зур кешебез инде ул. Безнең Таһир Ильясый Губайдуллин белән бергә алар китәләр Төркиягә. Истанбулга хәтле бармакчы буларны, Төркиянең территориясенә килеп керү белән буларны белгән кешеләр була инде. Алар Россиягә хәлне үзебезнең тугандаш халык дип саныйлар, алар беләләр һәм Төркия бездән тиз генә ярдәм сорап үзенең халкына мөрәҗәгать итә. Әле уйлап карасам, Төркия үзе бу вакытта сугыш хәлендә. Шулай да алар язалар инде Рәсәйдән килгән диндәшләребез Анкарага китә диләр инде. Шимал төрекләренә ярдәм итик дип Төркия акча җыя башлый. Шуннан соң алар акча җыю белән ашау ризыклары да бик күп җыя башлыйлар. Инде бик күп кеше китерә башлый монда Төркия. Шулай үзебезнең диндәш халыкларыбыз ишендә алар иң беренче посылканы күләме ягыннан 2 пат була инде. Иң беренче мөгаллимнәргә җибәрәләр. 125 посылка менә мин хәзердә шуңа күңелем тула. Шул кадәр үзебезнең мәгариф эшендәге эшләргә мөгаллимнәрнең шул кадәр авторитетлары булган халык шуларны ничек хөрмәтли алган икән дип исем китә. Язган вакытта җылы яздым мин аны. Ул бер посылкада 2 пат ярым ак була, 5 килограмм кукуруз ярмасы, шулык күләмдә шикәр, 20 банка куертылган сөт була менә бу посылкада. Бу итне бик хайранга җитә бит инде ашаган кешеләр. Шуннан соң алар бик каты акча җыялар. Төркия халкы безгә ярдәмгә акча җыя.
Şundan Tahir İlyas'ı bu akşamın tiyinine kadar Amerika'ya cibere hem Tataristan açlarına yardım edip şundan Amerika mene bu akşamın şulay tiyinine kadar Tataristan halkına yardım ciyerga tuta. Мимар Синан университеты профессоры, әдәбият, тарих белгече, татарларны да өйрәнүче галим Исмаил Төркөглы 1921 елда Идел Урал төбәгендә татар һәм башкортлар кичергән ачлыкка багышланган лекциясендә Төркиядән ярдәм турында сөйләгән иде. Ул вакытта Истанбулга мөхаҗирләр күп килә. Урыслар Россиядән, большевиклар хакимиятеннән кача. Истанбулда кеше саны арта. Ул вакытта шир тарала, карантин кертелә. Ягъни тормыш катлаулана. Ниндидер ярдәм итү теләге ташып тормый. Беренче дөнья сугышыннан соң әсирлектән качучылар да, студентлар да күп була. 1922 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсе укытучысы, мәгърифәтче, дин эшлеклесе Галим Таһир Ильясы Истанбулга килә. Ул чынында Мисырга юл тоткан була, чөнки татарлар ислам дөньясыннан да ярдәм сорарга тели. Ул Төркиягә Гобайдулла Буби белән килә. Алар икесе дә Истанбулга, аннары Әнкәрәгә бара. Беренче булып Шәйхелислам хәзрәтләренә киләләр, әмма ул аларның гозерләренә игътибар итми. Ярдәм булмый алардан. Әмма Таһир Ильясының истәлекләрендә Төркия $2000, ә ул вакытта бу зур акча саналган, бирелде дип теркәлгән. Бу Истанбул хакимиятенең ярдәме була. Кылыйлар яптырды. Әмма бу мәгълүмат Совет Берлеге архивларында да, Төркия архивларында да телкәлми кала. Таһир Ильясының юл язмаларында бу факт чагылган һәм без аны дәлилле дип саныйбыз. Ул архив галим Марсель Әхмәтҗановта саклана. Төркиядә бу хәлләр аерым китапларда да басылды дип сөйли Төркөглы. Аның сүзләренчә, Фәйзи Кырымлы Юсуф Акшура белән дә очраша, хәтта Мустафа Кимал белән дә күрешә. Төркиянең хәле нинди булуга карамастан, Трабзоннан Кара диңгез буйлап карапта ярдәм җибәрелә. Әбдрәшит Ибраһимов та ярдәм сорый. Ул да Истанбулга килә. Ул Төркиянең батыш көннәре була. Госманлы империясы җимерелгән, яңа хакимият килгән. Әмма аңа карамастан Идел Урал буенда яшәүчеләр Төркия өчен иң якын кардәшләр булып санала һәм аларга һәрдаим ярдәм итәргә тырышлык куела. Шулай ук Финляндиядән да ярдәм сорала. Андагы татарлар Идел буендагы кардәшләренә ярдәм итәргә тели. Абдулла Таймас Финляндиядән ярдәм алып кайта. Финляндия татарлары Европада иң танылган мөселманнар. Аларның Хельсинкида үз мәркәзләре дә бар. Аларның Төркия белән элемтәсе нык була, дигән фикерләр яңгыратты Исмаил Төркөглы. Аннан sonra bizim taş meşridinin ulası İman Kılıy gitti Türkistan'a. Onun da minin aның күпме җибәргәнен белә алмадым. Татарларга ярдәм итүче тагын берничә кешене атап үтәргә мөмкин. Манчжуриягә китеп урнашкан 1915 елда Троицкида үз акчасына мөгаллимәләр хәзерли торган уку йорты ачкан Гайния Яушева һәм Вәли Апанаевларның исемнәрендә атап була. Алар азык-төлек посылкалары салу өчен исән калган зыялларның, укытучы мөгаллимнәрнең адресларын сорыйлар. Риза Фәхретдин аларга Сыңгатулла Бикбулатов, Борхан Шәрәф, Җамал Вәлиди, Фатих Әмирхан, Әхмәт Хади Максуди, Закария Садретдинов, Гобайдулла Бубый, Ибраһим Тирегулов, Габдулла Сөләйманов һәм Мөхәддин Корбангалиевларның адресларын җибәрә. Американың ачлыкка каршы көрәш комиссиясе 1921 елның 3 сентябрендә Казанга килә. Комиссия агзалары килү белән балалар учрежденияларын ныклы күзәтү астына алалар. Американнар алып килгән азыкның беренче партиясы 50 000 баланы ашатырга җитте, дип яза Жизнь национальности газета. Тагын 10 000 балага җитәрлек азык-төлек шушы елның 1 октябрына килеп җитәчәк. Моның өстәвенә комиссия вәкилләре дарулар да китерәчәкләрен әйттеләр. Американнар республикадагы фаҗиганы күреп, ярдәмнең күләмен арттырырга вәгъдә бирәләр һәм вәгъдәләрендә торалар да. Ә шул ук вакытта үзәктән, ягъни Мәскәүдән килергә тиешле ярдәм һаман тоткарлана. Баштарак ярдәм поездлары Мәскәү белән Казан арасын 5 көндә үтсәләр, соңрак 20-30 көндә дә килеп җитә алмыйлар. Американнар Тәтеш, Чистай, Чаллы, Минзәлә, Пианипор кантоннарында булалар. Аларга Татарстандагы юлларның начар хәлдә булулары бик нык комачаулый. Шуңа күрә алар язын юллар өзеклеге башланганчы ярдәмне ничек тә ерак районнарга илтеп тапшыру өчен бик нык тырыша. Урыннардагы хәлләрне үз күзләре белән күреп өйрәнгәч, азык-төлекне ерак районнарга да үзләре алып килгән машиналарда төяп илтәләр. Шуннан соң Америка монда әйберләр җибәрә башлый, әмма ерактагы өлкәләргә, районнарга безнең машиналар булмады. Машиналар булмый. Булар бик каты шак каталар. Алар бит 15 000 баланы гына ярдәм итәргә дип уйлыйлар инде.
Bu kadar kış açlıkını kurgeç, alar üzlerini illerine yangadan yerden sıra müracaat ederler. Şu komissiya a'zaları hem maşinalar sıraylar, hem Müslim, Minzele, bugüne direlerine açlarga yerden ciberler için alar maşinalar sıraylar, hem maşinalar kile. Şundan soň köpme kantonlarda, rayonlar indi ulakda, hazır rayonlar diýip atalar, kantonlarda köpme kişi ýaşaýy. Alarda arasında açıguşlar köpme, bütünüsün isepke alalar, şularını bütünüsün işçilerindeler. Şundan soň onda ol nigene bulmaýar rizikler, islerim kitdi benim wagtda. Bizde o kakao diýen nebirler bulgandyr, ol senin wagtda bulgandyr belki beýlerde. Anda şeker, süt, un, kuzaklılardaki bırçaklar, indi annason dige, tuğmay, şolay tip cibereler içinde. Annan arasın balaların üst başlarında ulilarindalar, biz aptıradık indi, irbağlar için kaşımlar, paltalar, ayak kiyimi, iyiklar, sviterlar, hatta trusiklere kadar, ştamlara kadar cibergenler bitsin. O Amerika halkına nişi gitip rahmet etmişsin iyice. Şolay tip Amerika şefkat işmesi Tataristan'ın 1.200.000'den artık kişisin yitip kalasın, aç ölümden kutkarıp kalar. Татарстанга күрсәтелгән ярдәм турында сөйләгәндә тагын бер әйберне телгә алып китәргә мөмкин. Ул да булса кайбер тикшерүчеләрнең Татар Республикасына ярдәмнең әзрәк китерелүе турында мәгълүматлары. Бу хакта Фатиха Мирхан истәлекләрендә укырга мөмкин. Ашыгучы башка өлкәләр белән чагыштырганда Татарстанга күрсәтелгән ярдәм хакында Мәскәүнең республикадагы чит илләрдән килгән оешмалар эшчәнлеген күзәтүче толык хукуклы вәкиле Мускат үзәктәге җитәкче Эйдукка 1922 елда менә булай дип яза. Мин сезгә ата-аналарның аштан үлгән балаларын ашаулары хакында рәсми хисап җибәргән идем. Ди ул. Мондый ишраклар безнең бәхетсезлеккә каршы һаман күбәя. Бу хәл үзе генә дә Татарстандагы катастрофик ачлык үзенең иң соңгы ноктасы җиткәнен күрсәтү өчен җитмиме? Минем сезгә тагын мәгълүматларны соннар белән генә күрсәтәсем кала. Ул соннар өстәп бернинди аңлатмасыз да чит илләрдән Памгол һәм дәүләт тарафыннан Татарстанга күрсәтелгән ярдәмнең ни дәрәҗәдә мескен икәнен күрсәтерләр. Мин аңлы рәвештә Татарстан Республикасына дип ассызыклап әйтәм, чөнки Россиянең ачлык булган башка районнарына ярдәм күбрәк күрсәтелә. Тат республикага җибәрелгән вәкил буларак, бу нормаль булмаган хәл турында әйтүне үземнең бурычым дип саныйм. Әйе, Тат республикада хәзер ара эшли. Бүтән районнарга ара шундый күләмдәге ярдәмне күрсәтмиме? Башка районнарда моның өстәвенә төрле башка ярдәм оешмалары, мисал өчен Нансенныкы, хәтта өлкәннәргә дә ярдәм итәләр. Тат республикада мондый хәл бөтенләй юк. Статистика мәгълүматларына караганда, Татарстанда барлыгы 2.797.000 кеше исәпләнә. Шуларның 969.000 балалар. Ярдәм оешмалары күрсәтүенчә, шушы халыкның бары тик 3% гына яңа уңышка хәтле ярдәмсез барып җитә алачак. Калганнары аш үлемгә дучар ителгән. Ара 320.000 баланы туендырырлык азык бирә. Бит Чуаш өлкәсенә шушы паекларның 31.000, Мары өлкәсенә 16.000 җибәрелә. Бу паеклар Тат республика балаларына өстәмә ризык дип саналса да, аның бердән-бер хәтта күп очракларында бөтен гаиләгә өчен икәне сер түгел. Тат Памгол дәүләт рәсми оешмалары белән бергә бары 254.150 паек бирә. Аның 75% балаларга, калганнары өлкәннәргә. Швеция оешмасының бөтен ярдәме 12 вагон он булды. Ул он Спас һәм Тәтеш кантоннарына җибәрелде. Германияның Кызыл Хаш оешмасы китәргә әзерләнә. Алар белән бергә Швециянеке дә китә. Димәк, бу аз гына ярдәмнән дә мәхрүм калабыз. Күрәбез ки, 300.000 бала бөтенләй ярдәм ала алмаячак. Язмыш кычагына ташланган өлкәннәр хакында әйтеп тә торасы юк, дип яза Мускат. Башкортстанга килгәндә. Тарихчы Наил Усманов сөйләвенчә, Башкортстанга чит илдән бары тик Америка оешмасы гына килеп җитә алган. Башта ара вәкилләре 1921 елның октябрендә килеп киткән. Алар монда ачлык булганына ышанган һәм инде шул ук елның ноябрендә ара конторасы ачыла. Монда тимер юл буйлап Уфага балалар өчен азык-төлек килә башлый. Шушы вакыттан башлап Уфада һәм кантоннарда ашханалар эшли. Кантоннарга ризыкны ат чаналарында китерәләр. Стәрлетамакка башта, аннары инде кантоннарга. Иң көньяк кантоннарына Оренбургтан килә.
Шулай итеп, Уфадан һәм Оренбургтан ярдәм Уфа губерниясенең бөтен өязләренә һәм кече Башкортстанның бөтен кантоннарына бара ала. Так уж получилось, что до Башкирии, собственно говоря, из иностранной помощи дошла только помощь из североамериканских Соединенных Штатов. В ноябре 1921 года, в самом начале ноября, была открыта контора американской администрации помощи. Сюда по железной дороге в Уфу стало поступать продовольствие для детей. И с этого времени, с ноября 1921 года, начали открываться столовые в Уфе и в тех кантонах Башкирской республики, вот до которых довозили уже на санях. Башта американнар белән төзелгән килешү нигезендә ярдәм балаларга гына килә. Америка белән мөнәсәбәт начар була, инкыйлаб оештырылган һәм хосусый мөлкәткә хөрмәт булмаган илгә болай гына ярдәм итәргә теләмәгәннәр. Первоначально, согласно договору, который был подписан с американцами, они оказывали помощь только детям. Только детям. Ну, вы сами понимаете, что с Америкой отношения тогда были очень плохие. Я думаю, просто так помогать стране, где вот осуществилась революция и где не уважали частную собственность, американцы, наверное, не очень хотели, но не могли не откликнуться на то, что в России страдали дети. Поэтому после обращения Максима Горького, которое известно обращение так ко всем честным людям называлось, американцы откликнулись и обещали помощь 1 миллиону детей. Потом, когда они уже приехали в Россию, они убедились, что помощь нужна тут не 1 миллиону детей, а гораздо больше. Они начали спасать детей, и потом уже по ходу выяснили, что спасти детей они не смогут, если не будут оказывать помощь и взрослым. Потом они с весны 22 года стала поступать помощь и взрослым. Наил Усманов американнарның совет хакимиятләре белән бергә эшләүенә басым ясый. Аның сүзләренчә, бу эш бигрәк тә Татар һәм Башкорт республикаларында яхшы куелган. БАСРның хәрби эшләр халык комиссары Муса Мортазинның ара оешмасы белән мөнәсәбәтләре яхшы булган. Аны американнар Башкорт республикасы президенты дип атаганнар. Уфага башта 2, аннары 4, аннары 7 американ килгән, ә башка хезмәткәрләрне җирлек кешеләрдән алганнар. Бераз чит тел белүче, зыялырак кешеләрне җыйганнар. Ну, тут все-таки надо иметь в виду, я вот на этом настаиваю, что все-таки это организации помощи занимались вместе с властями местными, с советскими властями. Наиболее хорошо это было поставлено, вот не знаю, странно это или нет, это именно в Башкирской республике и в Татарской республике. Башкортстанга ярдәм оештыруда американ полковник Уолтер Беллның өлеше зур була. Ул миссияның Башкортстан бүлеген җитәкли. Монда әле ул тиф юктырып авырый да, ләкин исән кала. Беллның Уфа губерниясе җитәкчелеге белән дә Башкорт республикасы белән дә мөнәсәбәтләре бик яхшы булар. Аны бик хөрмәт иткәннәр. Ул хәтта Уфаның мәңгелек мактаулы мэре итеп танылган. Аны хәтта үзәк диния назаратына да чакыралар. Мөселман булмаган кешегә Коранның бик сирәк экземпляры күрсәтелә. Ул хәтта мөфти сайлауда да катнаша. Значит, он приехал в Уфу 4 ноября 1921 года и уехал 30 июня 1923 года. Он, кстати, был единственным руководителем вот такого территориального подразделения, который от начала до конца миссии проработал. Очень ему тяжело приходилось. Он здесь, в общем-то, заболел тифом, как и некоторые американцы вот болели. Один из них даже в Уфе скончался. Он хорошие отношения вот наладил и с руководством Уфимской губернии, и особенно с руководством Башкирской республики, и вместе они, в общем-то, вот решали вопросы, кому, как, где распределять, где найти людей, которые перевозили бы этот груз. Ну, в общем, ему пришлось, конечно, очень много поработать. И его, конечно, очень уважали здесь, в Башкортостане, и только был почетным мэром Уфы, но, значит, его специально приглашали руководители Центрального духовного управления мусульман, и ему, по-моему, одному из немногих немусульман была показана очень редкий экземпляр Корана. И даже такие фотографии есть, где он вместе с представителями мусульманского духовенства. Идел буендагы ачлык турында Америка басмалары да яза дип сөйли Наил Усманов. Бу гәзитләрдә американнарның никадәр авыр шартларда эшләргә мәҗбүр булулары, каткан мәйетләрне өеп куюлар турында, азык-төлек ташучыларга һөҗүмнәр турында,
һәм американнарның каһарманнарча эшләүләре турында языла. Шулай кеше ашаучылар турында да мәкаләләр бар. New York Times'та мәсәлән бер авылда бер кешенең азык-төлек урлавы, аны бөтен авыл халкы күз алдында атып үтерүләре турында язган. Ведущая вот газета американская New York Times, скажем, об этом писала, Chicago Daily Tribune, я смотрел, писала, там еще другие журналы и газеты об этом писали. Они описывали вот и в том числе тяжелое положение вот на этих территориях, на которых потом пришлось работать американцам. В частности, вот, допустим, писали о том, что трупы складывают буквально штабелями, замерзшие трупы, допустим, вот такая информация. О том, что бандиты нападают на возчиков вот этого продовольствия и так далее. О том, как вот героически, собственно говоря, работают, кто заболел и тому подобное. Но немножечко, конечно, американских читателей, может быть, интересовали такие, может, больше жареные, что ли, факты. Вот о людоедстве там информация была. Ну вот я знаю, что в Нью-Йорк Таймсе, например, была информация о том, что в одном из аулов в Башкирии поймали человека, который украл продовольствие. В частности, там нашли у него банки из-под консервированного молока и писали о том, что якобы его на глазах всей деревни расстреляли. Уже когда после 22 года, когда острота голода спала, уже информация это почти полностью прекратилось. Редко уже появлялось в 23 году, хотя американцы работали до середины 23 года. 1922 елда кыш карлы була, җиргә дым иңә, американнар ярдәмендә, аннары инде Америкадан сатып алынган бодай орлыгы ярдәмендә чәчүне башкарып чыгалар һәм шуңа күрә инде 22 елның җәендә чагыштырмача яхшырак дип әйтик инде ашлык җыйып алалар. Һәм 1922 елның сентябрендә американнар әкренләп ярдәмне әзәйтә башлый. Ләкин соңрак бу ашлыкның җитмәячәге ачыклана, ноябрь, декабрь һәм әле алда да ярдәм тагын арта. Эта помощь начала вновь возрастать, но она в основном теперь уже касалась только детей. И некоторую часть, конечно, и взрослых, особенно больных, инвалидов и так далее, кормили. А так, в общем-то, где-то убедились, когда в октябре-ноябре, что все-таки помощь нужна, то эта помощь начала возрастать и возрастала вплоть до мая и даже июня 1923 года. В 23 году, скажем, в июне 23 года количество детей, которые получали зарубежную помощь по стране, примерно так же было, что и летом 22 года. Ара оешмасы ашханалар ачу белән генә шөгыльләнми, ул шулай ук кешеләргә вакциналар ясый, дарулар алып килә, балаларны кием-салым белән тәэмин итә. Вакцина Париждан китерелгән. Табиблар шәфкать туташларына аерым посылкалар җибәрелгән. Американнар гомумән табиблар һәм укытучыларга аерым хөрмәт күрсәткән. Еще была организована медицинская помощь. Медицинская помощь – это прежде всего лекарства. Снабжали, собственно говоря, многие больницы, даже были открыты аптеки, в которых выдавали бесплатно лекарства. Это уже НЭП был, но по рецепту врача, который был одобрен представителями американской администрации помощи, в таких аптеках выдавали бесплатное лекарство. У нас вообще лекарств не хватало хирургических инструментов, например, операции делали, простыми ножами, что ли, хирургических инструментов, а американцы очень много разного рода, даже я смотрю, там в перечислении есть и грелки, есть и даже хирургические столы есть, для лабораторий, микроскопы посылали и так далее. Ну и, конечно, была проведена вакцинация против тифа и против, других заразных болезней. Причем не совсем, тогда тоже, в общем-то, вакцинации боялись. Даже были такие слухи, что там, где делают укол, якобы проявляются какие-то там знаки непонятные. Американцы пригрозили, что те, кто будет избегать вакцинации, тем не будет оказываться помощь. Вакцины, заказывали в Париже, в известном институте Пастера. В основном вакцинацию проводили это врачи, фельдшеры, медсестры. И за это они, кстати говоря, от американцев получали тоже помощь. Американнарның җирле халыкка мөнәсәбәтен күрсәтүче тагын бер кызыклы факт бар. Ара ярдәм буларак кукуруз орлыгы алып килә. Ләкин татар башкортларының аны күргәне булмаган.
Балаларга әзерләп биргәннәр, олыларга шул орлыкны гына биреп җибәргәннәр. Аны ничек әзерләргә белмәүдән ашап үлүчеләр дә булган. Американнар кукурузны ничек әзерләү турында татар телендә инструкция язып тараткан. Күпләр укый яза белмәгәнлектән авыл халкын җыеп аны кычкырып укыганнар да. В общем-то, им просто раздавалась эта кукуруза из расчета вот чисто грамм зерна, и они самостоятельно должны были ее смолоть и уже там сами приготовить кашу, похлебку и так далее. Правда, были случаи, что кукурузу, ну вот в центральной нашей полосе тогда не знали, и люди просто пытались вот в сыром виде есть, и тоже погибшие были из-за этого. Американцы, между прочим, ну вот некой их заботе это говорит, они, ну так как вот не знали, изготавливали листовки. Значит, листовки на одной стороне на русском языке были, на другом они на татарском языке, вот этой арабской графикой. И люди вот раздавали листовки, и там, где много неграмотных было, то, значит, просто громкие такие чит организовывали, собирали людей и читали, и рассказывали, как именно приготавливать блюда из вот этих продуктов, из кукурузы. Американнар Татарстан һәм Башкортстаннан 1923 елның җәеннән китә. Китү белән аларны оныттырырга тырыша башлыйлар. Алай гына да түгел, ара белән хезмәттәшлек итүче кайбер кешеләрне эзәрлекләү очраклары да була. Да, конечно, было, но, надо сказать, сразу после отъезда американцев, старались этих людей, в общем-то, не трогать, и в основном это, знаете, вспомнили уже даже про некоторых в 1940-е годы, после войны, вот когда началась холодная война, вдруг почему-то начали вот людей искать, которые участвовали в этом деле. А так, я знаю, некоторые люди пострадали из-за этого, но некоторые люди, в общем-то, вполне благополучны. Во всяком случае, вот я знаю, одна из переводчиц, которая работала в уфимской конторе, она потом, может быть, потому что она уехала в Среднюю Азию и там стала достаточно известным человеком, музыкальным, по-моему, работником каким-то, и потом даже вот вошла в энциклопедию ее имя Башкортостана, довольно-таки долго, так сказать, и прожила. Но некоторые, да, действительно пострадали. Но я не сказал бы, что это вот такой массовый характер носило. Все-таки у нас в 20-30-е годы, конечно, замалчивали, так можно сказать, американскую помощь. Но все-таки вот в энциклопедиях, даже первых советских энциклопедиях, там достаточно положительно и достаточно объективно, что ли, описывалось, и размеры этой помощи давались, и, в общем-то, таких особых резких оценок не было. Но потом уже попозже началось, особо старались не говорить об этой помощи, а вот где-то уже по 40-е годы, в 50-е годы уже начали прямо обвинять американцев в подрывной деятельности, в шпионаже и так далее. Советлар чорында Америка ярдәме турында бик сөйләнмәде. Әйе, бераз ярдәм булды, ләкин аларның төп көчләре шымчылык, җимергеч эшчәнлек алып баруга юнәлтелде дип әйтелде. Наил Усманов американнарның мондый эшчәнлеге турында архивларда бернинди дә материал тапмадым ди. Алай гына да түгел, ФСБ архивларына керә алган тикшерүчеләрнең эшләрендә дә американнарның шымчылык итүе турында дәлилләр күренми ди. Дөрес, араның да ниндидер үз мәнфәгатьләре булгандыр ди тарихчы. Кайбер тарихчылар шул исәптән американ тикшерүчеләре язуынча, шитил капиталистик оешмаларының ничек эшләвен күреп, бәлки Россиядә НЭП вакытында элекке системага кайтыр дип өметләнүчеләр булган. Ягъни үзләре мисалында Русиянең эчке сәясәтен үзгәртеп булыр дип уйлаучылар да булган. В архивах я, в общем-то, никаких фактов, которые говорили бы о том, что они вели, скажем, шпионско-подрывную деятельность, значит, я не нашел. Более того, сейчас некоторые исследователи, которые работают в архивах ФСБ, имеют доступ, они тоже пытаются на эту тему писать, но никаких фактов о том, что, скажем, американцы вели какую-то шпионскую деятельность, я убедительных фактов, например, в их работах не читал, не видел. Кайбер галимнәр Американың ярдәменә генә мәдхия укуны дөрес түгел дип саный. Мәсәлән, Самардан социология фәннәре кандидаты Григорий Цыденков шит илдән ярдәмнең иң зур өлеше 1922 елның җәендә күрсәтелә, аңа кадәр большевиклар хакимияте помгол эшли ди. Аның сүзләренчә, нәкъ шушы хәлләрдән соң халыкта совет хакимиятенә ышаныч арта башлый. Шул ук вакытта шит ил миссияләре үзләре дә җирле хакимиятның оештыру мөмкинлеге турында уңай яктан телгә ала.
Бигрәк тә ул вакытта тимер юл бәйләнеше халык комиссары Феликс Дзержинскийның ярдәмне төрле төбәкләргә оештыруны яхшы башкару турында әйтелә. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст Ачлык подкастының 3нче чыгарылышы булды. Без 100 ел элек Идел буендагы ачлык вакытында Татарстан һәм Башкортстанга күрсәтелгән чит ил ярдәме турында сөйләштек. Киләсе эпизодта ачлык темасының иҗатта чагылышы турында фикер алышырбыз. Мин Эльвира Гарипова сезнең белән саубуллашам. Безнең подкастларны сез Азатлыкның бөтен социаль челтәрләрендә, Телеграмда, Яндекс Музыка, Spotify, SoundCloud кебек музыкаль платформаларда, Google подкастта таба аласыз.